Хәзер көне үткәрелә башлагач та 90 елларның башында аны түгел генә ялан хәтерләмим. Минем тәкъдим булган иде депутатым. Мин халык депутаты чагында. Татарстанның югары советында Татарстан халык депутаты булган чагында аны мин рәсми рәвештә тәкъдим иткән идем. Бу көнне рәсми көн итеп игълан итәргә. Ул закон белән кабул ителми, аның өчен карар кабул ителә. Әмма ул карарны үткәрергә безнең алты тавыш итмәде. Кызганычка каршы шул законны үткәрмәү өчен безнең Татарстан депутатларының тотарлары да башы булырга җитмиш. Шуннан соң да без аны кабатлап килдек, әмма аны үткәреп булмады. Әле соң түгел. Бүгенге көндә парламент үзенең яңа составта менә. Яңа состав. Бу датаны законлаштырырга әзер. Яңа состав. Хәзерге составмы? Булганнарын бетереп куймаса әле, калганнарын флагны йолкып атмаса листән. Шуңа өмет итәсезме? Юк, минем бу яңа составка бер дә өметем юк. Бер нәрсәгә өметем юк. Анда милләт турында сүз әйтергә бер генә депутат ездән. 99-алар арасында юк. Хәзер көне бүген ничек менә дәүләт дәрәҗәсендә законлаштырып була, нинди юл белән? Законлаштырып була закон чыгару органының карары белән. Ә бездә андый югары советы юк. Һәйкәлләрдә ис калынырга тиеш. Сәнгатьтә, хәтта архитектурада, дәүләтнең законнарында, карарларында, халыкның күңелендә, һәр кешенең җанында ул дата сакланып калырга тиеш. Бик дата. Аннан соң бу датаны бит без Казанны яулап алу көне дип әйтмибез. Бу көнне без ни сәбәпле дәүләтчелегебезне югалттык дигән мәгънәне, шуның сәбәбен тикшерү, үзеңә үзең анализ ясап, диагноз кую. Ни сәбәпле без дәүләтебезне югалта алдык? Ул чакта да без көчле дәүләт идек бит. Үзебезне яулап алган дәүләттән ким түгел идек. Акыл ягыннан да, көч ягыннан да, культура ягыннан да. Берләшкән чакта көчлерәк тә идек. Ни сәбәпле югалттык? Берләшә алмау, уртак фикеребез төзи алмау, шуңа аркылы югалттык. Менә без сабак алырга тиеш ул көннән. Менә бу үткәннән, тарихтан сабак алу көне дип кабул итәм мин хәзер көне.